Түркия башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 9 апрель пәнҗешәмбе көне атна кичен сез турыдан-туры эфирда Түркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршиннәре белән 3 тапкыр w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының ТРТ Динле тыңла кушымтасыннан Вот Ист радио каналыннан тапшырыла. Тапшырулар безнең кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм яршин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыру безнең бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye'nin ilbaşı idarəsi reisligindən ясалган белдерүгә караганда, илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган шәршәмбе көне АКШ лидеры Дональд Трамп белән телефоннан сөйләшеп, Иран белән төзелгән утны туктату һәм төбәктәге вакыйгалар турында фикер алышты. Лидерлар төбәктәге соңгы вазгыятьне бәяләде. Иран АКШ килешүенә тукталды. Эрдоган утны туктату килешүеннән канәгать булуын белдерде. Авыр 40 көнлек чордан соң ике атнаның даими тынычлыкка таба бару өчен мөһим мөмкинлек булуын әйтте. Эрдоган бу чорны нәтиҗәле файдалану кирәклегенә басым ясады һәм барышны боза алырлык гамәлләрдән саклану турында кисәтте. Иран АКШны утны туктатуны хуплау яки Израиль арадашчылыгы белән сугышны дәвам итү арасында сайларга тиешлеге турында кисәтеп, икесе дә була алмый дип белдерде. Тышкы эшләр министры Аббас Аракчи Иран АКШ килешүе шартларының ачык һәм төгәл булуын җиткереп, хәзер җаваплылыкның Вашингтон җитәкчелегендә булуын ачыклады. Аракчи шулай ук глобаль игътибарның Ливандагы күпләп үтерүләр дип атаган вакыйгаларга юнәлтелгәнен өстәде. Шул ук вакытта Иранның ярым рәсми Тасним хәбәр агентлыгы мәгълүматлы чыганакка сылтама белән Израиль Ливанга һөҗүмнәрен дәвам итсә, Техран җитәкчелеге килешүдән чыгарга мөмкин дип хәбәр итте. АКШ илбашы Дональд Трамп шәршәмбе кичендә АКШның чын килешү тулысынча гамәлгә кергәнгә кадәр Иран тирәсендә хәрби көче калачагы һәм йөкләмәләр үтәлмәгән очракта көчле җавап биреләчәге турында кисәтте. Социаль медиа платформасы Truth Social'дагы белдерүендә Трамп барлык АКШ көймәләренең очкычларының һәм хәрби хезмәткәрләренең өстәмә сугыш кирәк-яраклары һәм кораллар белән бергә чын килешү тулысынча үтәлгәнгә кадәр үз урыннарында калачакларын белдерде. Шул ук вакытта, әгәр дә ниндидер сәбәп белән булай булмаса, ул чакта элек күрелмәгән кадәр зуррак, көчлерәк һәм катырак рәвештә бәрелешләр башланыр дигән сүзләр кулланды. Трамп шулай ук атом төш коралы булмау юнәлешендәге килешүнең күптән инде тәэмин ителүен белдереп, моның киресенә юнәлтелгән барлык ялган сүзләрне кире какты. Трамп атом төш коралы булмаячак һәм Ормуз бугазы ачык һәм имин булачак. Бу арада безнең зур армиябыз кораллана һәм ял итә, нигездә ул чираттагы яулауны түземсезлек белән көтә дип язды. Ливан ким дигәндә 254 кеше үлгән һәм 1165 кеше яраланган Израиль һөҗүмнәреннән соң бер көнлек милли матәм игълан итте. Ливан гражданнар саклану хезмәте мәгълүматларына караганда, Тель-Авивның варварларча һөҗүмнәрендә күп санда үлем теркәлгән. Баальбек, Набатия, Сидон һәм Тир шәһәрләрендә кертеп ил күләмендә югалтулар булган. Ливан премьер-министры Навваф Сәлам утны туктату тырышлыкларына карамастан Израильне халык күпләп яшәгән төбәкләргә һөҗүм итүдә гаепләде. Ливан илбашы идарәсе 2024 елның ноябрендәге утны туктату килешүеннән соң узган 15 ай дәвамында күп санда хокук бозулар теркәлүен белдерде. Пакистан Ливандагы Израиль һава һөҗүмнәрен каты тәнкыйтьләде. Бу һөҗүмнәрне халыкара хокукның һәм төп кешелек принципларының ачыктан-ачык бозылуы дип атады. Тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан чыгарылган белдерүдә Пакистанның Ливанга юнәлтелгән һәм дәвам итүче Израиль агрессиясын иң көчле сүзләр белән гаепләве, моның тыныч халык арасында корбаннарга һәм аскырманың киң күләмле җимерелүенә китерүе белдерелде. Исламабад җитәкчелеге Израильнең гамәлләре төбәктәге тынычлык һәм тотрыклылыкны тәэмин итүгә юнәлтелгән халыкара тырышлыкларны какшатуын белдереп, халыкара җәмәгатьчелекне бу агрессияны туктату өчен ашыгыч һәм конкрет адымнар ясарга чакырды.
Türkiye ovozı dolqunlarında so'nggi xabarlar tinglaysiz. Жерлі хокимиет ресми затлары хабар итүінше Катарның Әл Джазира телеканалында эшләүче фәлестинле бір журналист шәршәмбе көнне Газзада Израиль оештырган һавадан һөҗүмдә һәлак булган. Шул рәвешле 2023 елның октябреннән бирле үтерелгән журналистлар саны 262-гә җиткән. Газза хөкүмәтенең медиа бүлеге ясаган белдерүдә Әл Джазира Мөбәшшир каналы хәбәрчесе Мөхәммәд Вишахның үтерелүе Израильнең Фәлестин журналистларына карата системалы рәвештә максатчан һөҗүм сәясәтен чагылдыруы әйтелә. Белдерүдә Халыкара журналистлар федерациясе, Гарәп журналистлары ассоциациясе һәм дөньякүләм медиа оешмалары Газзадагы фәлестинле журналистларга һәм медиа хезмәткәрләренә карата башкарылучы бу системалы җинаятьләрне гаепләргә чакырыла. Медиа бүлеге халыкара җәмәгатьчелекне һәм бәйләнешле оешмаларны еш кабатланучы бу һөҗүмнәрне туктатырга, гаепләнүчеләрне халыкара мәхкәмәләрдә хөкем итәргә һәм геноцид җинаятен туктату, Газзадагы журналистларны саклау өчен җитди һәм нәтиҗәле басым ясарга өндәде. Әл Джазира медиа шелтәре ясаган белдерүендә Әл Джазира Мөбәшшир хәбәрчесе Мөхәммәд Вишахның Газза сызыгы көнбатышында сәфәр иткәндә транспорт чарасына ясалган һөҗүмдә максатчан рәвештә үтерелүен кырыс рәвештә гаепли диде. Белдерүдә Вишах үлеменең очраклы хәл түгел, журналистларны куркыту максатыннан белә торып һәм максатчан рәвештә башкарылган җинаять булуы расланды дип әйтелә. Шулай ук бу һөҗүмнән тулысынча Израильнең яулаучы көчләре җаваплы дип санала. Израиль 2023 елның октябреннән бирле Газзада башкарган геноцидта 72 меңнән артык кеше һәлак булды һәм 171 меңнән артык кеше яраланды. Израиль басып алынган көнчыгыш Кудустә урнашкан һәм 28 февральдән бирле ябык тотылган Әл-Акса мәчетен һәм изге кабер чиркәвен пәнҗешәмбе иртән яңадан ачарга әзерләнүен әйтте. Израиль полициясе шәршәмбе көнне чыккан белдерүдә 9 апрель пәнҗешәмбе иртәсеннән башлап изге урыннарны гыйбадәт кылучыларга һәм килергә теләүчеләргә яңадан ачарга әзерләнүен белдерде. Полиция килергә теләүчеләрнең иминлеген тәэмин итү максатыннан Кудуснең иске шәһәрендә һәм изге урыннарга баручы юлларда йөзләгән полиция хезмәткәре һәм шик сакчысының вазифа башкарачагын әйтте. Ислам вакыфлары идарәсе Әл-Акса мәчетенең иртәнге намаз өчен яңадан ачылачагын һәм барлык кешегә дә керү рөхсәте биреләчәген әйтте, ләкин тулырак мәгълүмат бирмәде. Израиль рәсмиләре Израиль, АКШ һәм Иран арасындагы сугыш вакытында саклык чарасы буларак кешеләрнең җыелуын киртәләү өчен 28 февральдән бирле 2 гыйбадәт урынында япкан иде. Берләшкән Милләтләр Оешмасының гуманитар ярдәм бүлеге җитәкчесе Том Флетчер 2025 елда ким дигәндә 326 ярдәм хезмәткәре үтерелүен, моның соңгы 3 елда 1000нән артык үлем санының бер өлеше булуын, Камалыштагы Газзада һәм яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлегендә 560 кеше һәлак булуын белдерде. Флетчер бу үтерүләрне канунсыз, сугышчан, эгоист һәм кырыслык белән тулы дөнья симптомы дип атады. Үтерүләр 21 илдә булган һәм моннан алдагы 3 ел белән чагыштырганда үлем саны 3 тапкыр диярлек арткан. Флетчер бу очраклы эскалация түгел, яклауның җимерелүе диеп гуманитар ярдәм хезмәткәрләренең азык-төлек, су, дарулар һәм торак өләшкәндә үлүен ассызыклады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тапшу тизмәбезнең бүгенге чаралышында бөек төрек калганы Аттила темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр бүлегеше, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Бүгенге көндә дөнья үзгәрә, шикләрнең кыйммәте арта, иминлек, икътисад, миграция, энергия линияләре, дипломатия һәр башчада
көч сүзе каршыбызга килеп баса. Нәкъ шанкыра тарихта кылыч белән генә түгел, акыл белән дә эз калдырган лидерларны яңадан укырга кирәк. Авропа Хун дәүләтенең бөек хөкемдары Аттила нәкъ шундый затларның берсе. Авропада дәүләт төзегән төрек җәмгыяте хуннар тарихның бурылыш нукталарыннан берсе булып саналган кавемнәрнең күченүендә зур роль уйнаган. Аттила исә бу бөек хәрәкәт үзенең иң югары нуктасына җиткән чорның исеме. Аттиланы бөек иткән нәрсә аның сугыш кырындагы батырлыгына түгел, ул Хун императорлыгы белән конфедерация төзегән шәхес. Бары тик төркиләрнең дә түгел, төрле кабиләләрне дә уртак максатка берләштерү һәр җитәкченең кулыннан килми ул. Аттила чорына күз салсак, аның сәфәрләре очраклы һөҗүмнәр булмый. Еш кына ачык сәяси нәтиҗәләргә китергән хәрәкәтләр булганын күрәбез. Салым системалары, шик буе кагыйдәләре, тотуклар, килешүләр, булар барысы да дәүләт эше була. Аттиланың дәүләтчелек осталыгының иң ачык мисалларының берсен аның Көнчыгыш Рим, Византия белән мөнәсәбәтләрендә күрергә мөмкин. Хуннарның тышкы сәясәтендә Көнчыгыш Римның басым астында тотылуы һәм Көнбатыш Рим белән тигез мөнәсәбәтләрне саклау сәясәтенең элеккеге Хун лидерларыннан башлап шәкилләнүе әйтелә. Аттила бу алымны тагын да көчәйтте һәм системалаштырды. Аның идарә итү чорында төзелгән килешүләрнең шартлары, мәсәлән, әсирләрне кире бирү, качакларны кайтару, сәүдә өчен махсус кагыйдәләр билгеләү һәм салымнарны арттыру кебек мәддәләр аның тәртип урнаштыру теләгенең нәтиҗәсе булып тора. 441-442 елларда Хун гаскәренең Дунай елгасын кишеп, Балкандагы беренче мөһим үзәкне яулап алуы, Византия саклануын какшатуы һәм аннан соң авыр шартларда тынычлык урнаштыруы Аттиланың сугышчыгына түгел, нәтиҗәгә юнәлтелгән сәясәтче булуын да күрсәтә. 447 елгы бөек сәфәрдән соң Византияның яңа салым йөкләмәләре һәм контрабандага кагылышлы ташламалар Аттиланың сөйләшүләр өстәленә ничек итеп өстенлеккә ия булуын ачык күрсәтә. Чыганаклар Византияның бер вакытта Аттиланы ачуландырудан аңлы рәвештә качуын һәм аның таләпләрен үтәүгә зур игътибар күрсәтүен билгеләйде. Бу җитәкченең үз көндәшләрендә куркугына түгел, ихтыярда тәрбияли алуын күрсәтә. Аттиланың Көнбатышка юнәлүе дә мөһим бер адым. Галия сәфәре һәм Катала кырындагы зур берлеш Авропа тарихының иң критик сәхифәләреннән берсе. Аттила Авропаның сәяси тигезлеген какшатырлык, узын сәфәрләр үткәрерлек һәм үзе ошашкан берлектәшләрне аңларлык зур көч туплый алды. Сугыш кырында нәтиҗә ниндәй булмасын, мондый хәрәкәтне планлаштырып алга таба бару үзе зур лидерлык таләп итә. 452 елда Италияга бару исә Аттиланың Римның йөрәгенә кадәр барып җиткән басым көчен күрсәтә. Аттиланы бары тик бер чорның хөкемдары итеп кенә карау тулы булмас иде. Аттила төрки дөньяның гомуми хәтерендә яшәүче шәхес. Чөнки төркиләр тарихында дәүләт төзү теләге таралган кабиләләрне берләштерү һәм бердәмлек урнаштыру фикерен бер генә география белән чикләргә мөмкин түгел. Бүгенге көндә Аттила исеме төрле төрки җәмгыятьләренең хәтерендә, төрле әйтелештә яши. Аның төрле телләрдә искә алынуы үзе үк аның йогынтысының ни дәрәҗәдә киң таралганлыгын күрсәтә. Бу уртак хәтер безне берләштерә торган мәдәни күпер. Моннан тыш, Аттиланың дөнья мәдәниятендәге урынын киметеп булмый,
Kınbatışta Atilla ismi sanat eserlerinde, dostanlarda, sahnelerde hem muzikada yankışırı. Koy vakit onu horlular, koy vakit soklandıp iske alalar. Bu dualistik kartina özüne de bir hakikatini söyleyeyim. Avrupa Atilla'nı unutmagan. Lekin bizim buruşumuz onu başkaları tarafından yasalgan karikaturu ağına dep sanamışa özümüzдің tarihi ağımızda tiyişli orunga koyu. Türk edebiyatında Atilla'ны Türk gözlüğü bilen onlarga tırışular da bu istelekning isen kalıbını kürseti. Mesele, bugünkü kişilerge bir ölçem, bir sabak hem bir yöneliş turunda iske düşürdü. Atilla'nın en zor mirası ne nersede? Devlet, akıl bilen öse. Ol kılıç bilen ne tügül, tertip bilen de şeşekatı. Tarqalgan kişilerini jiyu, işki tertip ornaştırı hem şitte tıyıp turuna temin etu. Bular barısı da liderlikni talep eti. Hem liderlik kin qutqarudan tügül, kileşekini tüzüden gıyberet. Atilla tırmışı bizge kişli bulunun maksatını koyu bilen, maksatını da milletinin ortak manfaatları bilen turu kituru bilen mümkün bulduğunu kürsete. Türkiye dünyada birdemlikке tabi her adamның kıymeti. Nehmine şunda aşıqlana. Atilla zamanında maksat şula yok, taralganlarını jiyu hem ihtiyar kışın iradani birleştiru idi. Atilla'ны ortak kıymet etuşi nerse şoşudur. Ol ötkenden kalgan isim gine tügül. Ol devlet tüzü. Devletni soqlap kulu hem milletni yaşatu ismi. Bugün biz onun ismini iske alganda birinci şaratta şunu iste tutarga tiyişbiz. Bizim tarihda büyüklük üs birdemligini, üs küçüğünü hem üs tertibini ornaştırı bilen ölçene. Atilla tarihdağı bu ölçevinin en güçlü misallarının birisi. Muhtaram tamaşar, Halkara Münasebetler Bölgesi Fenler Doktoru Cemil Duvaç İpek'nin anlatmasını tımladığız. Kilesi tavşuda görüşkenge kadar isen imen bolağız. Türkiye dünya şahısları. Hayaller vardı bizde, ne sözler verdik yeminle. Şimdi yok oldu gitti sayende. Kapılmazdık hiçbir derde, ne mutluyduk biz seninle. Şimdi yok oldu gitti sayende. Yazık ki yanılmışım, ben çok geç uyanmışım. Kandırılmışım.
sözler verdik yeminle. Her şey yok oldu gitti sayende. Şimdi düşsen de kaldırmam, seviyorum desen aldırmam. Hepsi yok oldu bitti sayende. Yazık ki yanılmışım. Ben çok geç uyanmışım. Sus ağlama yüreğim sus, sıra sana gelecek. O hain mahşerde bir gün hesap verecek. Of sus ağlama yüreğim sus, sıra sana gelecek. O hain mahşerde nasıl hesap verecek? Ağlama yüreğim, Sus ağlama yüreğim sus, sıra sana gelecek. o hain mahşerde Bir gün hesap verecek. Of sus ağlama yüreğim sus, sıra sana gelecek. O hain mahşerde nasıl hesap verecek? Ağlama yüreğim. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 1'de 16 metrli qisqa dolqinning 17615 kilo kesishligidan Turksat 3A hem Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A hem Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa Vot West Radio kanalından tıgınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kutib qolamiz. Muhtaram tamaşalar, bizning adres latin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar@trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.